Fakirler siz bәхетле, çünkü Allah patşalığı sizniki. Qarınlar açlar bәхетле, çünkü toynaşaksız. Жылаушылар бәхетле, çünkü күләшәксез. Кешеләр сезгә адам улышын нәфрәт тотканда, куганда, хурлaganda, кабул итмәгәндә сез бәхетле. Шулай булганда шатланып биегез. Чөнки күкләрдә әҗрегез зур булыр. Аларның аталары да пәйгамбәрләр белән шулай эшләгәннәр. 16, 16, 17, 18, 19, 20. Benim бүтән yok. Ничек инде бүтән юк? Бүген бай булганнарга кайгы. Җитәрлек юандыгыз. Ул бай булырга теләми. Сүләр ул. Бүген көлгәннәргә кайгы килер. Чөнки тиздән җыларсыз. Сезне бар кешеләрдә мактый икән, кайгы сезгә. Чөнки аталары да ялган пәйгамбәрләрне шулай мактаганнар. Ә тыңлаучыларга әйтәм, дошманыңны ярат. Үзегезгә нәфрәт тотучыларга яхшылык эшләгез. Рәнҗетүче өчен дуга кылыгыз. Bir яңагыңа суккан кешегә икенче яңагыңны да куй. Үз киемеңне тартып алган кешегә күлмәгеңне дә бир. Сораучыны һич тә буш итмә. Әйбереңне тартып алсалар, аны кире сорап алма. Үзегезгә теләмәгәнне башкаларга эшләмәгез. Үзегезне яратучыларны гына яратсагыз, сезгә нәрсә өчен рәхмәт әйтергә? Гөнаһлылар да шулай эшли. Үзегезгә яхшылык кылучыга гына яхшылык кылсагыз, нәрсә өчен сезгә рәхмәт әйтергә? Гөнаһлылар да шулай эшли. Ничек ул аңа кагылырга җөрьәт итә? Ничек ул аңа дәш ала? Җир кандыргыч. Юк. Дошманыгызны яратыгыз. Бурычка биргәнне кире өмет итмәгез. Шулай эшләсәгез әҗрегез зур булыр. Һәм Аллаһның балалары булырсыз. Чөнки ул яхшыларга да, явызларга да михрбанлы. Атагыз кебек, сез дә мәрхәмәтле булыгыз. Гайса, коткар безне! Гаип итмәгез, үзегезне дә гаип итмәсләр. Хөкем итмәгез, үзегез дә хөкем ителмәссез. Кичерегез, үзегез дә кичерелерсез. Алып бар безне Гайса. Бирегез, һәм үзегезгә дә бирелер. Күпме бирсәгез, сезгә дә шулай бирелер. Сукыр-сукырны алып бараламы? Алар икесе дә чыкырга йыгылып төшмәсләрме? Ничек якының күзендәге шүпне күрәсең, ә үз күзеңдәге бүрәнәне сизмисең? Алып бар безне остаз. Раббы, безнең белән бул. Остазыбыз, сине тапкан ана бәхетледер. Алла сүзен тыңлаучылар һәм аны үтәүчеләр бәхетле. Аның кем икәнен беләсем килә. Син аны Мәсих дип уйлыйсыңмы?